Dünyada bәхет бар микән? Әллә йөрәгем алдый микән? Шатлан, шатлан, шатлан алдамыйм. Өзлеп яратам икән. Киләм, киләм, киләм яныңа. Күңелкәем сиңа ашкына. Яратам сөйгәнем. Талпына бит сиңа йөрәгем. Киләм, киләм, киләм яныңа. Күңелкәем сиңа ашкына. Яратам сөйгәнем. Талпына бит сиңа йөрәгем. Сиңа төннәрне, мозга тулган серле көннәрне. Ярат, ярат, ярат алдама. Мәхәббәт ялганны яратма. Киләм, киләм, киләм яныңа. Күңелкәем сиңа ашкына. Яратам сөйгәнем. Талпына бит сиңа йөрәгем. Киләм, киләм, киләм яныңа. Күңелкәем сиңа ашкына. Яратам сөйгәнем. Талпына бит сиңа йөрәгем. Риза мısın бергә булырга? Бәхет сукмагыннан узарга. Бару, бару, язмыш алдамый. Бәхет бит ул күпне сорамый. Киләм, киләм, киләм яныңа. Күңелкәем сиңа ашкына.